Эфирден алықлар вақты студияда Алсу Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Уртаға солып сөйлешу. Қолабызда ешлерге іш түбек ара форумы узды. Күңіл ешлігі. Абдрахманда Балқыш фестивалінің ғола концерті өтті. Тұрмышнықлығы өрнәге. Суғыш ветеранлары һәм тыл хезмәтчәннәре игътибар үзәгендә. Тәжірибең болса, ешің ұлы. Еш болсаң, тәжірибе жетмей. Іш базарындағы тұрмышчан вәзгиятны әнә шулай бір жүмле біләнді отарға бұлыр иде. Студентлар отрядлары ағымы бұл сұрауға ғади шешіліш тапты. Совет шырында бұл жетішмей тұрған ішші құллар қытлығын қоплап үмә бұларақ башланған іш болса, бүгін есе оқушы ешлер каникул шырында өздерін түрлі хүнерде сынап қорыяла. Қолабызда узған ешлерге іш түбек ара форум ішке орнашының актуаль мәселелері бойынша фикір олышу үшін ешлеріні, экспертларны һәм эш бирүчеләрне берләштерде. Яшьләргә эш форумының төп максаты эшләргә теләгән студентларны эшле итү. Моның өчен алар биредә җырлап төрле тренинглар уза. Мисал өчен кызлар хәзер бер-берләре белән командада эшләргә өйрәнә. Чөнки бу һәр вакытта да кирәк була торган төп алым ди оештыручылар. Илюзия Хубайдуллина Әлмәт студентлар отряды комиссары, ул сәүдә техникумы студенты. Әлеге иҗтимагый оешмага каникуллар чорында эшкә орнашу максатыннан килә һәм кала. Былтыр мин Рәсәй студентлар отрядыннан социаль отрядларда эшләдем. Ул соцзащитада социальный работник буларак. Мин әби бабайларга булыштым, дарулар бирдем, ашамлыклар артыннан бирдем һәм өйләрен җыштырган идем. Татарстан студентлар отрядлары республика штабындагы күпләр бер үк юлны узган. Җитәкчесе Сөмбел Латыпова шул исәптән. Ул Камчаткада эшләп кайта. Мин акча өчен дә бармадым инде, миңа табигатьне күрәсе килде. Табигатьне күреп кайтасы килде. Бу бушлай, чөнки безнең билетлар тулысынча безнең эшмәкәрләр бездән, эш бирүчеләрдән түләнә. Камчаткага кадәр һәм өйгә хәтта кайтырга акча түкмичә Камчаткага бушлай бару да инде кызык булды. Шуңа күрә менә 22нче елдан бара башладым Камчаткага, 4 ел эшләдем. Моның 2 елында инде мин җитәкче булдым Камчаткада. 2000ннән артык студентны эшләтеп чыктым 2 ел эчендә. Форумның төп бурычы яшьләрне эшкә урнаштыру өчен нәтиҗәле экосистема булдыру. Чара программасы шактый актив корылган иде. Барлык теләүчеләр өчен һөнәрләр маркеты эшләде. Анда теләгән һәркем үзен төрле рольләрдә сынап карый алды. Шулай федераль белем бирү инициативаларына һәм төбәк икътисади таләпләренә туры килә торган эшкә урнашу трендлары турында фикер алышу булды. Рәдиф Янугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә гадәти булмаган өмә үтте. Көндезге саат 11-дә шәһәр сусаклагычы ярыннан саббортларда 25 волонтер юлга кузгалды. Әмма гадәттәге маршрут урынына аларны җитди миссия көтте. Суны һәм яр буе территорияләрен чистарту максаты белән алар калабызда бу сезонда беренче тапкыр уздырыла торган экологик сплавта катнашты. Мусор убрали, достали, закинули, плывем дальше. Также можно будет... Ишу, саббортта дөрес утыру техникасы һәм команда эше буенча инструктаж узганнан соң волонтерлар маршрут буенча җайланмаларын суга салды һәм эшкә кереште. Катнашчыларның юлы шушыннан шәһәр сусаклагычыннан башлана. Алар сәгать ярым 2 сәгать тирәсендә чүп-чарларны җыячаклар судан һәм Зәй елгасына кадәр барып җиткәнче дәвам итәчәкләр үз юлларын. Мондай экологик акция Әлмәттә инде 5-нче ел рәттән үткәрелә. В связи с погодными условиями проводим первый раз в этом году. Проводили субботник, только с берега убирали, а сейчас уже будем из воды убирать. Если смотреть, как было у нас в первый год, было 5 человек, то сейчас 25, как бы. Да, много хотят убираться. Оештыручылар алдан әзерләгән перчаткалар һәм чүп капчыклары белән коралланып, волонтерлар саббортларда акватория буйлап үтте. Су өстендә йөзүче чүп-чар да, ярга килеп төртелгән шешәләр, төргәкләр дә, яр буе полосасындагы очраклы калдыклар да катнашчылар игътибарыннан калмады. Чара экологик иминлек милли проекты ярдәмендә уздырыла. Аның максаты халыкны табигать ресурсларын саклауга җәлеп итү. Популяр спорт төрен яхшы эш белән берләштерү идеясенә Әлмәт активистлары теләп кушыла. Это прямая ответственность человека, да, наводить красоту и чистоту там, где он живет, потому что это наш дом. Лариса Уфимцева саббортта йөрү һәм экология турында кайгыртуны инде 3 ел берләштерә. Һәр йөзүен мавыктыргыч маҗара буларак истә калдыра. Бу юлы сплавта катнашырга балаларын да алып килә. Даже малыш будет со мной собирать, да.
Вместе все, да, семейные ценности, скажем так. Природу мы бережем, природу мы любим. Экосплав нәтижесінде 2 дистеден артық қопшық шөпшар жиыла. Хочется сказать людям, чтобы они чистили за собой, убирали. Вы же принесли, так же и унесите, чтобы было чисто, красиво, и каждый ходил и радовался природе. Илебезнең иң яқты һәм төп бәйрәме җиңү көненә кадәр санаулы көннәр кала. Сугыш кырында һәм тылда җиңү яулаучылар көннән-көн кими. Аларның батырлыкларының кыйммәте арта гына. Әлбәттә, 9 май алдыннан тантананың төп геройлары рәхмәт сүзләрен кабул итүләрен дәвам итә. Киләсе сюжетыбызның герое тыл хезмәтчәне Габдрауф Гарифуллин. Тыл хезмәтчәнең котларга 5-нче гимназия укучылары, патриот үзәге, 9-нчы А территориаль иҗтимагый үзәре һәм инвалидлар җәмгыяте вәкилләре килә. Кунаклар ветеранга бүләкләр, котлау открыткалары тапшыра һәм җылы теләкләрен белдерә. Разрешите поздравить вас от имени Раисы Республики Казахстан и вручить вам открытку. Габдрауф Гарифуллин 1932 елның 6 октябрендә Илхавой авылында туа. 1941 елны малайга 8 яшь булганда әтисе сугышка китә. Әнисе, улы һәм 5 кызы белән ялгыз кала. Егеткә өлкәннәр белән бер рәттән туган авылында эшләргә туры килә. Ул көндез дә, төндә дә барлык авыл хуҗалыгы эшләрендә катнаша. Сыер җигеп, үгез җигеп, печен жауып, менә шундай эшләрдә эшләдек иң баштан колхозда. И колхоз эшендә дә эшләргә туры килде, бөтен аларында колхоз эшендә. Анда кич белән без сугарга йөридек, нигә инде эшкә сугарга. Нигә иген сугарга инде. Вот, шунда туры килә иде инде һәр вакытта. Кунаклар Габдрауф Гарифуллинга иҗади номерлар бүләк итә. Аларның юлы гади булмаган, тик аңа да карамыйча, алар төшенкелеккә бирелмичә, алга таба якты киләчәк эшләгәннәр һәм булдырганнар. Мондый очрашулар оештыручылар сүзләренчә, яшь буында ватанпәрвәрлек хиссе тәрбияләүдә зур роль уйный. Минем микрорайонда 2 труженик тылы калды. Каримов Яскер и Гарифуллин Габдрауф Шафикович. Бу праздникны алып келген өчен ул труженик тылларга бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Балаларга да алар өчен дә горурлык бит инде. Шундай яхшы әлбәттә яхшы шәһәрдә торабыз, матур чиста шәһәрдә. Бүген тыл хезмәтчәнең кызлары кайгырта. Аның 12 оныгы һәм 8 оныкчыгы бар. Аларның һәр кайсы өчен бабайлары батырлык, тыйнаклык һәм гаҗәеп тормыш ныклыгы үрнәге. Бөек җиңүнең 81 еллыгы Татарстанда уза торган Балкыш 19-нчы Республика ветераннар фестиваленең дә төп темасы. Ул инде ахырына якынлашты. Быел аның масштабы сокландыргыч. Әлмәт районында гына чара 3000 ярымнан артык катнашучыны берләштерә. Хәбәрчебез Алса Әхмәтҗанова Габдрахманда булган гала концертны күреп кайтты. Өлкән яшьтәгеләр өчен оештырылган махсус конкурсы Балкыш республика күләм конкурсы бүген инде йомгаклау өлешенә күчте. Хәзерге минутларда шушы ишекләр артында өлкән яшьтәгеләр үзләренең чыгышларын күрсәтәләр. Бу ел алар чараны Бөек җиңүнең 81 еллыгына багышлаганнар. Балкыш фестивале бәйге генә түгел, ул бөтен районнан 220 коллективны берләштергән хәрәкәт. Быелгы программа үзенчәлекле, ул Россия халыкларының бердәмлеге һәм Татарстан ветераннар оешмасының 40 еллыгына багышланган. Фестивальнең сайлап алу этабында Әлмәт районыннан 3000 ярымнан артык кеше катнашкан. Ветераннар өчен бу фестиваль аларның софта булуын, аларның иҗатының кешеләргә кирәклеген күрсәтү мөмкинлеге. Альбина Солтангирова өчен лаеклы ял актив тормыш юлыннан шатланып атлау. Шуңа да ул Сөләй авылы мәдәният йортына җыр бию түгәрәгенә йөри. 40 эшне 40 якка калдырып, әлеге хәрәкәттән яшәргә көч, дәрт алам, ди ул. Бу бик чаралар мөһим инде безнең өчен. Мин шушы үзебезнең авыл клубына 3 ел ярым вакыт узды. Шушы вакыт эчендә мин рәхәт итеп үзебезнең коллективны яратып йөрим.
Җырларга бик яратам. Безнең үзебезнең бию түгәрәгебез дә бар, анда да биеп йөрим. Үземә көч алам, шуннан рәхәт табып яшим. Яңа Кәшир авылында гомере буе сатучы булып эшләп хезмәт куйган Осия ханым да бүген үзе яшәгән авыл ансамблендә җырлый. Аның сүзләренчә, ничәдә булуга карамастан тормыштан ям табып яшәргә кирәк. Идән җыенып, ясанып кеше арасына чыгуда зур җиңү ди ул. Biz şuşunda jıyılıp, bütün kaygılarımızı, bütün şatlıklarımızı, bütün beyramlarımızı, tuğan günlerimizi şuşunda jınavlaşıp ötkərəriz. Bizge bu dert, güç, energiyi verə geçerler. Kızlar üyde oturmağız, üyde otursanız kortayasınız, jırlap yürüseniz yeşeresiniz, motorlanasınız. Bir koyga hasretinizde kalır. Сәхнәдән сугыш еллары җырлары һәм заманча композицияләрдә яңгырады. Балкыш фестиваленең йомгаклау концертлары Габдрахман авыл җирлегендә һәм Рус Акташы авылы мәдәният йортында 2 көн рәттән узды. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сайфин, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда хәрби җир һәм сафта йөрү буенча муниципаль бәйге үтте. Традицион рәвештә ел саен уздырыла торган әлеге чара быел бөек җиңүнең 81 елгына багышланды. Аның максаты яшь буында патриотик хисләр тәрбияләү. 9 майда узачак тантаналы маршка әзерлекне тикшерү. Һәр елдагыча командалар җитди әзерлек белән килгән, барысы да хәрби киемнән. Тантаналы ачылыштан соң иң беренче булып шәһәрнең Колокольчик балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр чыгыш ясады. Командой юный лед. Безнең отряд яшь очучылар, җырда шулай атала. Әзерләнү җиңел булмады. Балалар катнашмыйбыз дигәннәр иде. Соңыннан өйрәнеп, кыюланып киттеләр. Ошады. Им очень понравилось. Наш девиз летать быстрее, быть отважным и смелее. Летчики мы просто класс, посмотрите все на нас. Алтынчаш балалар бакчасыннан килүчеләр тарихи үткәнне онытмыйбыз диләр. Бабайларга җиңү язы өчен рәхмәт әйтәләр. Бүген без «Зеленые пилотки» дигән җырны башкардык. Отрядыбыз да шул исемдә. Безнең чыгыш ветераннарга, бабайларга багышлана. Җиңү өчен рәхмәт әйтәбез. Спасибо дедушкам за победу. Бу мероприятияне без шундый көтеп калабыз. Шул хәтле тырышып әзерләнәбез. Чөнки бу безнең өчен бик кирәк мероприятие безнең балаларга, минем үземә выступлениелар бүген әйбәт үтте, шундый ошады. Чараны төп оештыручылар мәгариф бүлеге, аны районның яшьләр бүлеге, ветераннар, иҗтимагый патриотик оешмалар да хуплап чыга. Хәрби җырлар башкару һәм сафка тезелеп йөрү бәйгесендә бүген барысы 15 отряд катнаша. Һәр отрядта 10 бала. Отрядның үз исеме, үз командиры, үз девизы бар. Тантаналы марш белән атлау, рапорт бирү, командаларны түгел үтәү, җыр башкару осталыгын бәяләү. Жюри әгъзалары буларның барысында зур игътибар белән карады. Товарищ командующий, отряд, щит, отечество, в количестве 9 человек, осмотр, строй и песни построен. Рапорт дал командир отряда Харисов Райхан. Район мәгариф бүлеге начальнигы Зөлфия Гыйләҗева мондый бәйгеләрне үткәрүнең патриотик тәрбия бирүдәге асылын билгеләп үтте. Смотришь на детей. Әгәр балаларга карасаң, мәсәлән, 19-нчы бакча кызлары, санитарлар отряды, алар бер-берсенең косынкаларын, санитар сумкаларын төзәтәләр. Бу балаларны берләштерә, команда рухын үстерә. Тәрбиячеләргә, физик тәрбия буенча инструкторларга, әлбәттә, безне хуплаучы әти-әниләргә аерым рәхмәт сүзләре. Которые нас поддерживают. Алга таба шәһәр стадионы патриотик бәйгегә мәктәп укучыларын җыйды. Раз, два, три! Левый! Левый! Раз, два, три! Бәйге нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр билгеләнде. Алар 9 майда узачак тантаналы маршта чыгыш ясаячак. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәттә «Притяжение музыки» 6-нчы халыкара фестивальгә старт берилде. Нефтче мәдәният сарайында Татарстан Республикасы Яшьләр симфоник оркестры һәм Нота Яшьләр симфоник оркестры катнашында чараны ачу концерты узды. Вакыйга бер урында классик һәм заманча сәнгатьне бәяләүчеләрне җыйды. Фестивальны Нота Яшьләр симфоник оркестры ачып җибәрде. Әлмәтләр беренче аккордлардан ук югары планка куйды. Тамашачылар Городская площадь, Каморка Карла, Лиса и Кот, Грот Тортиллы һәм Танец радости әсәрләрен җылы каршы алды. Яшьләр симфоник оркестры составында Әлмәт, Ознакай, Түбән-Кама, Йоршаллы, Лениногорск музыка һәм сәнгать мәктәпләре укучылары, Түбән-Кама һәм Әлмәт музыка көллиятләре студентлары, иллюстраторлар, барлыгы 60 артист. Хәзерге минутта Татарстан Республикасы Яшьләр симфоник оркестры үзләренең номерларын кабатлый берничә минуттан алар инде сәхнәгә чыгачак. Балалар аеруча үзләренең өлешләренә игътибар бирә. 2012 елда оештырылган Татарстан Республикасы Яшьләр симфоник оркестры Казан һәм Яшел үзәннең 15 музыка мәктәбеннән 100-гә якын укучыны берләштерә. Фестиваль берләшкән составта чыгыш белән тәмамлана. Когда такая... Сәхнәдә шуң хәтле күп бала бергә чыгыш ясаганда, аларның потенциалы яхшырак ачыла. Аларга шундый зур компаниядә иҗат итү процессы бик кызык була һәм бу илһамландыра. Потому что такое сотворчество в такой большой и тесной компании. «Притяжение музыки» 6-нчы халыкара фестиваль кысаларында барлыгы 4 концерт планлаштырылган. У нас 15 мая планируется джазовый концерт. К нам приезжает трио Алексея Подымкина. 15 майда джаз концерты планлаштырыла. Әлмәткә Алексей Подымкинның триосы һәм Бразилиядән джаз-вокалисты Жоандер Сантос килә. 22 көнне танго концерты була. Мәскәүдән танго оркестры һәм бәйгеләрдә күп тапкыр җиңүче булган биюче пар килә. Квартет танго из Москвы и пара, танцевальная пара. Фестиваль 29 майда Башкортстан Республикасының Милли халык уен кораллары оркестры чыгышы белән тәмамланачак. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.